районында Тонай авыл тирәли дамба эшләнде суга карата. Бу дамбаны безгә программага керергә районыбызның башлыгы Афанин Михаил Павлович бик зур ярдәм күрсәтте, аңа бик зур рәхмәт. Авыл халкы исеменнән, чөнки без менә күргәнегезчә ел саен су басадыр. Быелгысы елны дамбаның арт ягына чыгып, суның килгәнен генә карап утырабыз. Менә халыкка бик канәгать, чөнки зур бәладән коткардылар. Бу бик күп зыян саладыр. Утро 3 часа ночи воды не было вообще. Вот. И после 3 до 10 часов 20 только воды набралось. Стоит отметить, деревня Татарская Таная фактически ежегодно оказывается во власти талых вод. Рельеф местности таков, что защитить от нашествия воды может только защитная дамба. Хәбәрләрдән карап торабыз, тирә-якта су баса, безнең быелгысы елны андый су басу янамый. Бик зур рәхмәт безнең главабызга, менә шундый безне программага кертеп, шундый зур эш башкарганы өчен. Начало ситуации до 12 апрель. Суы кубартты. Табыр 2 сантиметр, 3 сантиметр olsa иденнең сыягына чыга. Келетләргә дә керде. Узган елны Рәшит абыйның ишек алдына капкасына да якын килеп булмый иде. Хәзер карагыз, бирдә коры һәм чиста. Рәшит абый, бу ел сулар күреп торугызча узган ел белән чагыштырырлык түгел. Сез канәгатьме? Әлбәттә канәгать. Менә былтыр менә шушы урында мен балык сапагылар белән моны басып тыгым, менә шуны ни су. Ә бу ел үзегез күргәнегезчә су юк. Бу дамба аркасында яхшы булды. Sular yok, bu yıl bakçalarına kırmıyor Allah'a aşkına. Kurtlarında, umutlarında kütürmedik. Rahmet. Avul Sovyeti ve Kalifayeti üçe büyük zor rahmet. Ondan sonra Afanasyev, Global Administrasiyaya büyük zor rahmetimizi bildirebildi. Elbette. Bizni kurtardılar mahşerden. Sular bir kup batırgan iyi. Nice yıllar beri, bir kup yıllardan beri azaplandık betinde. İden üstlerine düşüp, İden üstlerine çıkıp, Brezilya kutuklarına çırdıkında. İşgallarına, terliklerini koşur verdik. Ben şundayım alameti. Bir yıl Allah'a şükür, Allah'a rahmet yapsın. Her bir sene de işenlik sağlık versin, ya Rabbi Allah Teala. Rahmet bari kızgıda.